Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Тукай район үзәк хастаханәсендә паллиатив медицина ярдәме бүлеге ачылды, бирде эш ничек алып барыла. Чолы бакчачылары язгы җәйге сезонга әзерләнә, алар нинди серләр куллана? Ауыртуны басып тұру хәлне жеңілейту Тукай район үзәк хастаханәсендә паллиатив медицина ярдәме бүлеге ачылды. Ул 2 ай гына эшли, пациентлар ауруларын исәпкә алып тулы медицина ярдәме белән тәэмин ителгән. Рамазан аенда хәйриячеләр хастаханәгә ярдәм итәргә карар итә. Алар өстәмә рәвештә кирәкле инвентарь белән тәэмин итәләр. Мәсәлән, кресло-каталка, йөрү җайланмасы, күп санда махсус туклану җыелмалары. Агарча больницада барлык кирәкле әйберләр булса да, изге Рамазан аенда хәйриячеләр өстәмә рәвештә паллиатив медицина ярдәме бүлеген кирәк-яраклар белән тәэмин иткән. Бу йөрү өчен җайланмалар һәм кресло-каталкалар. Шулай ук пациентлар өчен махсус туклану ризыклары, аның бер пакеты якынча 5000 сум тора, ул бер тәүлеккә җитә. Пациентлар ашый алмасалар, үзләре үз юллары белән без аларга кан тамырлары аша парентеральное питание куябыз. Мондый туклануны беренче тапкыр Ләйсән Глякбирова да ала, кыз бирегә кичә генә килгән. Аның ашказаны рагын, авыруны узган елның июнендә ачыклаганнар, сентябрьдә операция ясаганнар. Тукай район үзәк хастаханәсе пациентлары әйтүенчә, хәзер авыру ремиссияда. Ашырга кыен иде, хәзер менә дарулар белән әйбәтләнә башладым инде. Паллиатив медицина ярдәме бүлеге агымдагы елның гыйнварында ачылды. Наше отделение принимает пациентов из города Набережной Челны, а также с Тукайского района. Но в перспективе мы будем работать на северо-восточный регион Татарстана, где насчитывается 1 200 000 жителей. То есть планы такие, что мы будем оказывать помощь на вот эту вот агломерацию в рамках объединения больниц скорой-медицинской помощи. Паллиатив медицина ярдәме бүлегендә онкология һәм неврология авырулары булган пациентлар ярдәм ала. Паллиативный хезмәткәре ачылды, паллиативный бүлеге. Бу бүлектә без кешене аякка бастырырга алабыз. Кешеләр киләләр авыру хәлдә, аларның кату авыртулары була. Кайсы бер кеше өендә тора алмыйча ятырга мөмкин. Андый кешеләрне без әлбәттә үзебезгә чакырып алабыз. Пациентлар өйдә дә ярдәм ала, Чаллыда паллиатив ярдәмнең күчмә бригадасы да бар. Аңа табиблар, психологлар, социаль хезмәткәрләр керә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан аеның 11-нче көне сәхәр ашауны төнге 3 сәгать 21 минутта төгәлләргә кирәк. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 47 минутка туры килә. Рамазан аенда кешеләрнең бөтен агъзалары да ураза тотырга тиеш. Күзе дә, теле дә, кулы һәм аяклары да. Телебез начар сүзләрдән, гаибәт сөйләүләрдән һәм күңелебез бозык уйлардан арынмаса, ураза тотуыбыз гади бер ач торуга гына кайтып кала дигән Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаху алейхи вәссәләм. Уразаларыбыз дөрес булып кабуллардан булса иде. Чолы бакчачылары язгы җәйге сезонга әзерләнә башлаган инде. Бакчачылар яшелчә һәм җиләк-җимеш чәчәк үсентеләрне күчертеп утырта. Барысы да көз көне мул уңыш булсын өчен эшләнә. Шулай итеп, помидорны җылда гына тотырга, бурыч артык дымны яратмый. Бакчачылар тагын нинди серләр белә? Бу турыда алдагы материалда сөйләрбез. Мәдинә Мөхәммәтҗанова зур тәҗрибәсе булган бакчачы, 30 елдан артык ул яшелчә җиләк-җимеш утырта. Шуңа күрә ул ничек мул уңыш алырга икәнен төгәл белә. Быел ул карбыз үстерергә уйлый. Орлык чәчүне ул чәршәмбе, пәнҗешәмбе һәм җомга көннәрендә өстен күрә. Әнисе аны шулай өйрәткән. Дүшәмбе һәм сишәмбе буш көннәр булып санала. Мәдинә Мөхәммәтҗанованың башка гореф-гадәтләре дә бар. Әнинең шундый сүзе бар, яның каяндыр уланы укыган нидер китапта Әл-Халим дигән сүз белән уланы кагазга язадыр иде. Менә туфракка салып куядыр шул сүзне. Ул инде менә уңышны әйбәт тота. Помидор җылылык ярата, шуңа күрә Мәдинә Мөхәммәтҗанова аларны һичшиксез азык-төлек пленкасы белән каплый һәм батареяга якынрак куя. Моннан тыш аларга суны еш сибәргә кирәк. Бурычларны инде аларны аерым утыртсаң лучшырак инде менә булай куе булганда алар күчереп утыртырга бик яратмыйлар. Бик күп булмасын, чөнки алар үсәлмиләр. Аның арасында менә кичерекләре бар, алар үсәлми. Менә
Ererəkləri indi üsüp gitkenlerine üsüp gite. Etigi arasında belekeyler kişkine bulup bağlar üselmiler. Şunun için bir tigizlikte bulsun için ayrımı tutsan da yarı birli şeşsen de yarı. Бұрыш тәрәзә төбендә үсә, шуңа күрә аларны көн сайын әйләндерергә кирәк. Һава шартлары яхшыргач, ул аларны ачык җиргә күчереп утыртачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ерак көнчыгыш деликатесын шолдан чыкмыйча тотып карарга булам. Шәһәрдә Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе эшләвен дәвам итә. Ерак көнчыгышның кыйммәтле балык токымнарын, чын файдалы матдәләр һәм микроэлементлар хәзинәсен на Пушкинской сәүдә үзәгеннән Сөембикә проспекты 51 адресы буенча сатып алырга мөмкин. Салкын кырлы кыштан соң организмга витаминоз белән көрәштә ярдәм кирәк. Бу эшне табигый файдалы продукт астызлы балык, шулай ук салкын һәм кайнар су белән ысланган балык бик яхшы башкара. Һәр сатып алучы үзенә кирәкле ризыкны табачак, чөнки киштәләрдә 35тән артык төрдә диңгез деликатесы бар. Я здесь бываю каждый их приезд, потому что мы любим их продукцию. Беру всегда белорыбицу. Брал чавычу, жена очень любит чавычу и красную икру обязательно. Отличный вкус, отличный. Очень нравится. Да мы взяли и корки, и белорыбицы немного. Вкусно, да. Поездку, да, конечно. Я взял чавычу, слабосоленую, баночку икры. Улдык айрыша популяр, аның бөртекләре зурлыгы 7 мм кадәр җитә. Улдык сезнең өстәлне бизәп кенә калмыйча, иммунитет өчен дә файда китерәчәк. Өстәвенә алда мөһим бәйрәм, Ураза бәйрәме. Гордость Камчатского края, конечно же, икра отборная, зернистая, слабосоленая, она очень вкусная, прям зернышко к зернышку. Она богата витаминами, микроэлементами, изумительная икра. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе 23 мартка кадәр на Пушкинской сәүдә үзәгендә Сөембикә проспекты 51 адресы буенча эшләячәк. Яршалыда Белоруссия киеме сәүдә күргәзмәсе үз ишекләрен ачты. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен модельләрнең яңа язгы коллекциясе барысын да сөендерәчәк. Табигый күннән аяк киемнәре Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча урнашкан. Яңа язгы коллекцияның киң ассортименты һәм арзан бәяләр сатып алучыларны гаҗәпләндерәчәк. Табигый күннән эшләнгән сапоги, ботинкалар һәм ярым итекләр югары сыйфатлы булу аркасында сезне берничә сезон сөендерәчәк. По бокам с обеих сторон тут расположены две молнии для удобства при надевании и снятии в момент, если ноги оттекли в процессе ходьбы. Также посередине расположена шнуровка для подгонки под любой подъем ноги. Стелька имеет анатомические упоры по бокам для удержания стопы равновесия, чтобы ножки не болели. Бастырылган йомшак күн анатомик платформа уңайлы һәм җиңел аслык, бу сыйфатлар аркасында аяк киеме буыннарга авырлык тудырмаячак. Сату күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киеме алырга мөмкин. Ассортимент очень большой. В общем, понравилось. Очень удобная и легкая обувь. Широкая и подъем такой высокий. Это очень удобно. Белоруссия аяк киеме күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 18 по 23 марта. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс. Требуется медсестра и администратор. Телефон 8 927 404 66 96.